Казан ТВ. Сәлам, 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 дуслар! Экраннарыгызда ялкынлы кайнар сәлам җибәрәм. Мин Рифат Зарипов. Бер атна вакыт сизелмичә дә үтеп китте, дуслар. Инде рәхәтләнеп җырлап, рәхәтләнеп уйнап биер мизгелләр дә килде. Гадәттәгечә, һәрвакыттагыча дип әйтәм инде, без минем иң якын дустым, иң супер, иң пупер диджей, минем ярдәмчем, диджей Айон! Диджей Айон. Казань. In the mix. Так, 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 үзем белән таныштырдым, диджей белән таныштырдым, уенчылар монда. Без әзер, киттек, башлыйбыз, уенчылар белән танышабыз. Беренче уенчыбыз безнең Резида. Резидә Әмирова, Яр Чаллы кызы. Кечкенә чактан ук музыкага гашыйк. Музыка мәктәбендә укып, скрипка, фортепиано, вокал бүлеген тәмамлый. Фирдүс Тямаев төркемендә бэк-вокалистка булып эшләгән. Девизы «Бирешмичә алга атларга, куйган максатларга ирешергә». Кумиры Салават Фәтхетдинов. Резида, син анкетада велосипедта йөрергә яратам дигәнсең, тәмле пешереп ашарга яратам дигәнсең. Иң тәмле килеп чыга торган ризыгың нәрсә пешерәсең? Рифат, мин инде бәләкәй чактан ук пешерергә яратам. Һәрбер ризыкны пешергән саен бисмиллаһир-рахманир-рахим тәмле пешсен дип пешерергә куям. Ә инде иң яраткан тәмле ризыгым ул мантый. О, мантый минем дә яраткан ризыгым мантый. Бер пешереп чакырырсың әле, яме? Әлбәттә. Алла бирсә. Рәхмәт, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Күчәбез икенче уенчыбызга. Алия! Исәнмесез. Алия Файзуллина Лениногорск шәһәрендә туып үскән. Хәзерге вакытта Американың Питтсбург шәһәрендә яши. Кияүдә, улы бар. Рус, татар һәм инглиз телен яхшы белә, испанча өйрәнә. Тормышындагы иң җитди карар, Америкага күченеп китү. Әлеге гамәл аның бар хыялларын, тормышын үзгәртә. Девизы, тормышың рәтләнмәсә, үзең рәтлә. Алия, син Америка якларында яшәп ятасың икән әле. Менә э, синнән хәзер сорыйсы килә. Инглиз телен бик әйбәт беләсең инде син, әйме? Испан телен өйрәнәм дигәнсең. Инглиз телендә җырлаокига рәхим итегез, ничек була? Welcome to our show Җырлаоки! О, җәмәгать! Welcome, welcome барыгыз да! Көтеп калабыз. Рәхмәт, әле якынрак танышырбыз. Күчәбез өченче уенчыбызга. Өченче уенчыбыз Айрат. Айрат Ибраев, Яр Чаллы шәһәреннән. Йөргән кызы бар. Бүгенге көндә якын дусты белән тамада булып эшли. Җырларга ярата. Җырның сүзләрен, көен үзгәртеп, экспериментлар ясый. Киләчәктә зур сәяхәткә чыгырга планлаштыра. Әти-әнисеннән, укытучыларыннан үрнәк ала. Девизы, Без булдырабыз! Барысы да яхшы булыр! Айрат, э, ерак, ерак юлларга чыкканда тәгәрмәч тишелүеннән куркам дигәнсең. Ник запас көпчәк йөртмисеңмени? Рифат, әлбәттә, бар запас көпчәк. Менә теге атнаны тишелгән и, мин аны алмаштырырга куймадым әле. Әле алмаштырасы бар, шуңа күрә менә хәзер мин әни-әтиләр янына йөрим, кайтып йөрим. Э, Вакыт юк әле. Тик бары озын юлга чыгасы. Бөтен проблема запас шушы көпчәк тишелүдә инде, әйме? Шунда инде көпчәкләр, кызлар һәм китә инде шунда саналып. Әйе, шул беренчесе шуннан башлана, и алар тезелеп китә. Ярар, андый проблемалар булмасын, барысы да уңай булсын, җайлы булсын. Күчәбез дүртенче уенчыбызга. Дүртенче уенчыбыз Лилия. Лилия Хәмидуллина, Саба районы Пүкәл авылы кызы. Кечкенәдән үк җырчы булырга хыялланган. Буш вакытларында китап укырга һәм бәйләргә ярата. Кияүдә түгел, кешеләрдә ярдәмчел, кешелеклекне ярата. Кумиры Дилә Нигматуллина. Тормышта ни генә булмасын, барысы да яхшыга девизы белән яши. Лилия, син инде безнең Җырлавыки тапшыруында беренче генә катнашучы, катнашуың түгел, шулаймы? Әйе, менә син хә яңа сезонда катнашасың. Э, Җырлавыки тапшыруын күзәтеп барган булсаң, сорыйм әле. Э, Жырлаукиның хәзерге алып баручысы әйбәтме? Әллә узган алып баручысы әйбәтрәк идеме? Җиңәсең килсә, уңайрак җавап әйтергә тырыш инде. Беләсеңме, Рифат, сез икегез дә бик тә үзенчәлекле алып барасыз. Берегезне әйтеп, икенчегезне калдыра торган түгел. Икегез дә бик әйбәт. Ай, рәхмәт, йөрәкләргә май булып ятты, Лилия, бу сүзләрең. Инде чыннан да мин шаярып кына сораган идем, җавабың өчен рәхмәт. Инде уенчыларыбыз белән таныштык, дуслар. Алар әзер, без әзер. Беренче турны башлыйбыз. Беренче тур, беренче турның кагыйдәләрен генә аңлатып үтәм, дуслар. Экран белән эшлибез. Экранда төрле шәхесләр, төрле артистлар, кемнәр генә чыкмас, пәйда булырлар. Сезгә бары тик шуларны күрергә, карарга, танырга, кулны күтәрергә һәм инде аның яки берәр җырын, яки берәр шигырен сөйләп аңлатырга кирәк була, танытырга кирәк. Аңлашылды бит инде. Гап-гади, җип-җиңел. Шуңа күрә әзер булсагыз, компьютер күрсәт безгә чираттагы беренче шәхесебезне. А, Алия, иң беренче кул синнән булды. Исем, фамилияләрен әйтергә түгел, түлке, яме? Яки берәр җырын җырлап бирергә, я шагыйрь булса шигырен. Булмый инде булмагач, Арчаларда тумагач. Илсөя Бәдретдиновамы? Әйе. О, алайса ошаган гына бит. Менә моннан басып караганда бәлки Илсөягә дә ошагандыр. Юк, бу, бу яктан чынлап та Илсөягә ошаган. Кара Шулайдыр. Но бу Ләйсән Мәхмүтова булды. Бу инде бал беребезгә дә калмый, 10 балл үземә кала. Күчәбез. Менә пиу-пиу-пиу дибез дә күчәбез чираттагы икенче шәхесебезгә. Ага. А, Резда. Э, бу актер. Актер. Ул күп кенә киноларда сниматься ителгән. Татармы, урыс актер? Урыс актеры. Урыс актеры. Әйе. Әкияттә дә катнашканы бар аның. Әкият нинди әкият? Әкиятнең исеме? Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Ул э, Ир-ат кеше, ир-ат кеше, Әйе, әйе. Александр Абдулов, шулмы? Шул булырга тиеш. Тиешме, әйеме? Шулдыр, ха, карыйм әле. Шул бит инде, 10 балл синеке, конечно, әлбәттә. Һәм күчәбез өченче шәхесебезгә. Алия. Илсия түгелме? Юк. Мин мин анда чынлап та инде бу яктан бүтәнчә күргәнмен. Бик матур җырлый татар эстрадасының. Менә әле ул хәтта барып кайтты Тюрк Вижннарда җырлап. Аның аның тавышы шундый джаз. Ул үзе Ир-ат кешеме, хатын-кызмы? Хатын-кыз. Бөтен бөтен җырны башкара ала ул. Минемчә, мин аны менә бик яратам. Көчле җырчы инде. Көчле җырлый. Джаз җыр, джаз да җырлый белә, татарча да җырлый белә. Алина Шәрипҗанова. Әйе. Шулмы? Әйе. Карыймы? Дөрес! Менә бит! Менә бусы дөрес! 10 балл синеке инде. Әйбәт, әйбәт, әйбәт. Күчәбез чираттагы шәхесләребезгә. Әйдәгез, егетләр, кызлар, сездә тизрәк. Ха, Айрат, молодец. Ә, бу безнең рус эстрадасының җырчысы. Ого. Проект Голос, Голос дигән проектта да катнашты. Бу безнең судьялар урында да утырып торды. Әһә. Ә, аның э, элементар җырлары. Нинди Юк, җырлар? җырын әйтә алмыйм мин сиңа. Хәзер бүтәнчә аңлатам. Бүтәнчә аңлатып карарсыз әле. Ә, исеме аның, мәсәлән, ничек әйтим сиңа, исеме Арысланныкына охшамый, менә шундый. Анда жюрида кемнәр булды? Дима Билан. Ага. Леонид Агутин Бу. Шулмыни? Әлбәттә. Ун бал алайса синеке. Менә бит. Әйбәт, менә шулай гына диегез. Һәм чираттагы шәхесебезгә дә күз салыйк та, дуслар. Айрат тагын син. Бу безнең э, яшь татар татар эстрадасының җырчысы, безнең үсеп килүче йолдызыбыз дип әйтсәң дә була. Э, Элвин Грей белән Радик Юльякшин белән бик матур җыр башкарды ул. Элвин Грей белән Гүзәлия? Юк, юк, юк. Әле алар бер группа, дүрт кыз бер группада җырлап йөриләр. Аларның арасында берсе. Нинди группа татар татар эстрадасында Вероника Кузнецова берсе дип менә шулай э, подсказка ясыйм мин сиңа. Ямьле төркеменең Ямьле төркеменең җырчысы, солисткасы. Әйе, шул Ямьле болар төркемендә дидең бит инде, әйме? Гөл Гөлназ Батталова. Бо! Мин шул. Гөлназ Батталова. Әйе. дип уйлагансың, ләкин ул түгел. Что-то җәмәгать ялгышабыз. Инде мин күрдем инде моны хәзер, ха, куллар күтәрмәсәгез дә, мин бу артистларны таныйм, Аллага шөкер, бу Алина Сафиуллина булды. Шуның белән, ниһаять, дуслар, инде без беренче турның ахырына да килеп җиттек. Ярар, белгәннәрен белдек, белмәгәннәрен ялгыштык. Хәзер икенче тур, икенче турда инде ялгышмаска безгә. Икенче тур тагы да кызык, тагы да җиңел, тагы да җайлы, чөнки мин кулыма папкамны алам да, сезгә һәрберегезгә өчәр-өчәр көй уйнатыла. Сезгә бары тик көйләрне тыңларга, җырчысының исемен һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк. Резида, күзләрне епылдатып утырасың, беренче сиңа килим әле. Каушамыйсыңдыр бит? Әзрәк каушыйм. Әзер. Әй, ташла чыгарып шул каушауларны, рәхәтләнеп үзебез генә утырабыз бит. Тыңлыйк әле беренче җырны. Киттек. Синең белән, синең белән бик Түгел шул икәү бергә, миңа гына, миңа гына кыен шул бел бер үземә. Әйе, җырның исеме шул, кем башкара? Эльмира Сулейманова, синең белән. Афәрин! Куй, Айон! Синең белән, Синең белән ник түгел шул икәү бергә, миңа гына, миңа гына кыен шул гел бер үземә. Синең белән, синең белән, сезнең белән кыен түгел, сезнең белән бик рәхәт, бик җиңел, бик җайлы һәм тыңлыйбыз чираттагы җырны. Ага. Мәхәббәт җимешләре. Әйе. Э, Җырлый. Мәхәббәт җимешләре, әйе, дөрес. Резеда Кадырова. Молодец, Резеда Кадырова бит инде. Үзенең исемен онытып тора Резеда. Алла. Әйдә, тыңлыйк бергәләп. Исәнлемен йөргезсез, йөрәгем, бәгырьләрем. Яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Эх, менә бит шушындый җырлар белән Кәефләр дә күтәрелеп китә, сөйләшеп тә торасы килми, җырлар гына тыңлыйсы килә. Өченчесен тыңлыйк әле. Дуслар, дуслар, дуслар! Мөнир Рахмаев. Ага, Мөнир Рахмаев. Дуслар. Дуслар, дуслар түгел шул. Дусларга да бара, барсына да бара. Нәрсә дип җырлый Мөнир? Ә мин әле яшь, 30 тулмаган. Ләкин утызга. Аюн абыең да түзмәдек. Әйдә, Аюн, җырлыйк, биик бергә. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 тулса да, яшәве рәхәт, кызлар булганда. Эх, яшәве рәхәт, дөрес җаваплар биреп торганда. Резеда, сиңа бик зур рәхмәт, барысына да дөрес җаваплар бирдең. Күчәбез, Алия, синең янга. Hello. Hello. Менә бит, менә без How are you? Һава юк шул монда. Монда әз генә борчуырак, кызуырак. Ярар. Мин тоже do you speak English, но мало do you. Шуңа күрә Good. Good дуешь. Окей, окей, окей. Эй, менә бит, җәмәгать. Без хәзер киләсе чыгарылыш инглиз телендә булса аптырап калмагыз, яме. Җырларны тыңлыйк әле, Алия. Киттек. Мин әзрәк татар эстрадасыннан артта калганмын икән. Америкада яшәп. Америкада яшәп, инглизчә генә түгел, татар җырчыларын да, татар җырларын да тыңларга кирәк. Э, мин сиңа ярдәм итә алам. Э, кешенең елына бер тапкыр нәрсә була? Туган көн. Җырның исеме Туган көн, дөрес. Туган көн. Туган көн җырның исеме. Нинди җырчы кыз башкара? Хатын-кыз. Бу җыр яңа гына чыккан, әйме? Яңа да чыккан. Бер ел, ике ел арасы. Менә шушы син киткән елларда, шул вакытларда иҗат ителгән җыр. Әйт, җырчысы. Татарстанның атказанган артисткасы шулай ук. Ире белән дә җырлыйлар, үзе генә дә җырлый. Ләйсән Гимаева. Түгел. Ләйсән җырлый ире белән, әлбәттә. Зөлфия Шакирова. Түгел. Ике. Өч. Зәйнәб Җавап. Фәрхетдинова. Юк, булмады. Бөтенесен инде парлыларны әйтеп бетердем ахры. Парларны әйтеп бетердең, бетте шул, бетте. Белмәдең, дөрес җавап булмады. Бас, әйдә! Менә Аюн абыең кыйгак-кыйгак дип әйтә әле. Тыңлат әле, Аюн, нинди җыр булыр микән бу? Булганың өчен рәхмәт. Бу дөньяда булганың өчен рәхмәт дигән җыр белән туган көн җыры белән Гүзәл Уразова булды. Гүзәлне беләсең инде. Тавышын таныдым, әмма җырын ишеткәнем юк ие. Шулайдыр шул инде, менә онытылып торгандыр. Чираттагысын тыңлыйк әле. Хәния Фәрхи. Әйе. Син дөньяда яши дисәләр. Дөрес, дөрес, ун баллны да аласың. Җавабы да дөрес, чыннан да. Куй әле. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Эх, Хәния апа, шушындый матур җырлар гына калдырып киттең шул безгә. Инде җырларың без үзеңә дога булып барып ирешсен, авыр туфрагың җиңел генә булсын иде дип әйтәсе килә. Кызганычрак хәлләр булды бит әле, Алия, бездә. Кәефне төшермибез, күчәбез чираттагы өченче җырга. Салават Фәтхетдинов. Түгел. Түгел. Алайса Илдар Әхмәтов буладыр инде ул. Җырның исеме? Лилә-лилә-лилә-лә дип кенә булмый шул, Алия. Тыңлат әле, Айон. Әйтелмәгән әле сөюләрең, Әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, Сагынудан сине туймамын, Сагынудан сине туймамын. Менә шулай итеп инде, дуслар, мин әйткәнемчә иң кызык моментларга килеп җитәбез. Бездә икенче тур, өченче уенчыбыз белән уйнап карыйк әле. Айрат. Әйе, Рифат. Ничек хәлләр, кәефләр? Хәлләр шәп, Рифат. Ай, әйбәт. Әле кызлар арасында утыргач, тагын да Әйе, инде әле менә игътибар да итмәгәнмен. Өч кыз арасында бер үзең утырасың икән. Ярый үзем бар әле. Так, тыңлыйбыз беренче җырны һәм җавапны да әйтәбез. Фирдүс Симаев. Фирдүс Тимаев. Дөрес, Фирдүс Тимаев. Җыры. Син мәз генә кара идеме бит. Канатлар оча. Эй, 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 эй. Айон, куй әле. Белә. Яннарыңа очып киләм, үп син мине, үп әле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Так, борчылырга урын юк, Айрат. Әлбәттә, дәвам итәбез. Тыңлыйбыз икенче җырны. Таныш инде музыка. Мишәр кызы. Чүпрәле ягыннан. Мишәр кызы. Да. Бер, ике, өч. Эй, Айрат. Аюн, исендә калдырырлык иттереп тыңлат әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атлыйк әле. Сөю утын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Эй, беләдер инде, юкмы, Айрат? Белмидер инде, әй, барыбер белмидер инде. Диана Таҗетдинова җыры булды бу, Сине көтәм дигән. Ярар, әле безнең чираттагы өченче җыр бар бит әле. Тыңлыйк әле, киттек. дуэтта җырлыйлар алар. Ире алып бара концертларында. Иркәү җырлыйлар да. Фазлыевлар мәллә? Юк. Юк, юк, юк. Җавап. Мин бит киңәш бирергә дә куркам. Хәзер тагын берәр семьяның исемен әйтерсең, кеше бутарбыз. Шуңа күрә җавап булмады инде. Тыңлат әле. Әй җанкаем, җанашыма. Әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени ул? Якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанашым, эх, җанашым. Ойрат, олай итмәскә инде. Ну ярар, әйдә, кәефләрне төшермибез, әле чиратта тагын уеннар булачак, аларына җавап бирербез. Лилия, әллә каушыйсың? Бераз бар инде. Ташлагыз, каушама, Лилия. Рәхәтләнеп менә үзеңчә генә. Уйла да җавапларны беләсең. Монда син белмәгән җырчылар юк, әллә кайлардан китермәдек. Тыңлыйк беренче җырчыны. Лилия. Әйтә алмыйм. Әйтә алмыйсың? Әйбәт тавышлы. Ильвина түгелме? Ильвина, дөрес, Ильвина. Җырның исеме Обмани меня-ның ничек була? Алда мине. Молодец! Менә бит! Русчадан татарчага, татарчадан русчага шулай ерып чыгабыз, Алла теләсә. Куй әле, обмани меня. Алда мине әйдә, алда Обмани. мине. Алда мине килә сөясе. Килә сөясе генә түгел, килә дөрес җаваплар да бирәсе, Лилия, әйме? Шулай итеп, ашыгабыз, ашкынабыз җаваплар алырга. Чираттагы икенче җырны тыңлыйбыз. Гомердә ишетмәгән җырчың шикелле тыңлап утырасың, Лилия. Әйдә инде. Юк, кайтам. Җырлап кына бирәсе калган бит инде миңа монда. Куй инде, әйдә. Ярый син очрадың, яшьлегем таңнарында, былбылым булып сайрарга, күңелем талларында, күңелем талларында, күңелем таңнарында, талларында. Лилия, нишлисез соң сез бу як берсенә бер җавап бирә белмисез? Әйдә, соңгысы, бусына җавап бир, ату икеле куям. Киттек. Нәнәй-нәй-нәй, нәнәй-нәй-нәй. Шулай ук алар ире белән дуэтта җырлыйлар. Бу үзе генә җырлый, бу хатын-кыз җырлый. Син бу җырчыны беләсең. Татарстанның халык артисткасы. Шундый кызганыч, дуслар. Бәлки сез беләсездер дә, монда шулай авыррак шул. Айон, куй әле. Уенда алым ялгыз, аерды безне язмыш, бәхет эзләп еракларга. Дуслар китәм ялгыш. Беләдер инме, юкмы? Беләдер. Монда шулай шул, дуслар. Менә ул карап утырганда, эх, шуны белмисең инде дип утырганнардыр әле алар үзләре дә җырлау көне караганда. Монда килгәч әз генә каушата, әз генә куркытадыр инде. Ну ничава, шулай итеп икенче турны да көч хәл белән ерып чыктык бергәләшеп. Кайсыгызның ничә балл туплаганын әйтәбез дә күчәбез өченче турга. Менә мин язып барган идем. Резеда, син үзең ничә балл җыйдың дип уйлыйсың? 30. 30 дип уйлыйсың, ләкин син 40 балл җыеп куйгансың. Алия, синеке күпме? 20, дөрес, 20 балл. Айрат. Минеке дә шул 10 булсын. Әйдә, 10 булсын гына түгел, синеке 10. Һәм Лилия синеке? 10. 10 балл, дөрес, һәрберегезнең баллары билгеле. Әйдәгез инде Аллага тапшырып, бисмиллаларыбызны әйтеп, өченче турга атлыйк. Бисмиллахи вә биллахи өченче турга килеп кердек. Хәзер янәдән экранга әйләнеп кайтабыз, дусларым, матурларым. Экранда хәзер сез дә, мин дә күрәм инде, барыбыз да бергә караячакбыз. Экранда төрле рәсемнәр пәйда булачак. Сезгә шуларның барысын да берләштереп, җавапны гына әйтергә. Әлбәттә инде, кулны күтәрәбез, җавапны әйтәбез, 10 балл алабыз. Җеп-җиңел, гап-гади айратаймы? Беренче биремдә өч сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Карыйбыз. Айрат, иң беренче кул. Бу безнең Индия. Индия, дөрес әйтәсең. 10 балл синеке. Һинд. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән, кызлар, җегетләр? Карыйк әле. Алия. Сабантуй. Дөрес, Сабантуй! Сабантуе, хезмәт туе. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз. Айрат? Бу безнең э, Гүзәлем һәм Салават Миниханов. Әйе. Җырның исеме Син. Җырның исеме алай дип аталмый. Ну, тракторда клибы менә дигән сүзгә. Ай-яй-яй. Җырның исеме? Ай-яй-яй. Молодец! Менә бит. Әз генә ачуланып алуда ярап куйды. 10 баллны алды. Дүртенче сорау. Өч сурәтнең уртак ягын табарга кирәк. Эзләп карыйк әле, дуслар. Резида? Резида, давай вакыт китте. Правила дорожного движения, юл хәрәкәте. Кагыйдәләре, дөрес, дөрес әйттең. Әй, ашыгып әйткәндә. Һәм соңгысы, бишенче сорау, дуслар. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табырга кирәк. Карыйк әле бергәләп. Алия? Ул синнән булды. Бу безнең Әйт, әйт, 30 гына. җиңү. Җиңү тагын ничек дип атала? Бәлки приз, отыш кебек әйбер. Бәхет. Ай, Айра синнән гел һәрвакытта уникаль. Ну, бәхет туры килә. Дер, дөрес, дөрес, дөрес әйттең. Уңыш, җиңү, премия. 10 баллны алабыз, өченче турны тәмамлыйбыз, дуслар. Күчәбез дүртенче турга. Дүртенче тур. Дүртенче тур. Инде безнең уенчыларыбыз үзләренең әзерләп килгән җырларын сезгә һәм безгә бүләк итәчәкләр. Шуңа күрә инде без янәдән Резида синең яныңа бармыйм, сине үзем чакырам, минем янга рәхим ит, чык әле. Гомер мизгеле генә бит ул кадерен бел минутның Сөеп сөйләп яшәүләрнең бәхетенең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Бәхет дигән тирән ул. Кадерен белеп яшик җаныем, һәр минутның бергә балкуын. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Ай, молодец! Бик зур рәхмәт, Риза, сиңа шушындый матур җырлар безгә бүләк иткәнең өчен. Рәхмәт кенә дип калмыйбыз әле. Әле без сиңа баллар да бирәбез, Алла теләсә. Игътибар экраннарга. О, 86! 86 начар түгел инде ул. Әйбәт балл, бик яхшы балл, 86. Олия, менә синең дә балсыз җибәрәсе килми, сиңа да әз генә бал биреп җибәрәсе килә. Америкалыларны да сыйларсың бал белән. Нинди җыр әзерләп килдең? Мин безнең кадерле якташларыбызга, һәр барчасына да якын булган җыр кайту җырын әзерләдем. Ай, әйдә, әйдә, рәхим ит әле. Олы Җирләрдән кайтып барышлары. Афәрин, афәрин, Алия, бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәтләре булсын үзеңә. Рәхим ит, утыр әле, утыр, утыр, утыр. Менә шушындый матур җырлар алып кайткан бит ул безгә. Нинди еракларда, ничә мең километр ераклыкта яшәсә дә, туган ягын, туган авылын сагынып, җырлавыкига кайткан. Әйткән балларны биреп җибәрик әле сиңа. Балсыз калдырмыйбыз дидек. Карыйбыз экранга. О, 90 балл. 90 балл. Бу балларны сумкага куеп кайтам инде. Сумкага төяп тутырып алып кайтып кит, Татарстаннан диярсең. Чыннан да җәмәгать менә туган якларыбызны сагынып, туган җирен сагынган кеше генә шушындый җырлар җырлый. Һәм инде безнең баһадир җегетебез Айратны чакырып чыгарыйк әле. Айрат, нинди җыр әзерләп килдең безгә? Мин бүген татар халык җырын Зөләйханы әзерләп Зөләйха җырын алып килдең. Әйе. Рәхим итеп җырла әле безгә Зөләйха җырларын. Күзә җырлар бүләк иттең безгә. Рәхмәт, бик зур. Ай югары, ай югары, айга менгән көтүче. Мин дә айга менер идем, булса арттан өтүче дип җырлыйлар безнең авылда. Балларны карыйк әле. Ничә балл җыйдың икән айга кадәр менеп? О, менә бит. Югары җырның баллары да югары, 90 балл, бик әйбәт. Лилия, әйдә әле, елмаеп кына утырма, чык әле. Сары сандугач тотаем, телен ничек отаем? Сары сандугач тотаем, телен ничек отаем? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онтаем? Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онтаем? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Сары сандугач баласын кулларымда сайратам, Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең? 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 Ай, молодецлар да инде үзләре, рәхим ит әле, утыр әле. Синең урынны беркемгә дә бирмичә саклап кына тордым, җылытып тордым урыныңны. Сандугач күгәрченнәрне җырлаганда. Ә инде Сандугач күгәрчен җырына безнең караоке аппараты үзенең бәһасен күрсәтми калмый ул. Карыйбыз. О, 85 балл. Барыгызга да компьютер безнең бүген бик әйбәт, бик дөрес, матур баллар куйды, чөнки барыгыз да бик дөрес, бик җайлы, бик матур җырлар җырладыгыз. Эй, әле менә яңа гына башланып киткән иде. Эх, ахыры да җитте инде, дуслар. Менә хәзер кайсыгызның ничә балл туплап, ничәнче урын алганын әйтер мизгелләр җитте. Дуслар, безнең 95 балл җыеп, дүртенче урынны яулаган уенчыбыз ул Лилия. Лилия, рәхим ит, чыгып бас әле безнең янәшәбезгә. Һәм инде өченче урынны яулаган 120 балл белән Айрат. Менә чират буйлап киттек әле без монда. Һәм инде икенче урынны яулады 130 балл белән Алия! Алия чыгып баса. Һәм инде безнең җиңүчебез Резида. Сине котлыйбыз. Дүртенче, өченче, икенче урын алган уенчыларыбыз, сез бер дә борчылмагыз. Сезне дә бүләксез калдырмыйбыз. Ива мебель фабрикасы махсус бары тик сезнең өчен, безнең өчен сертификат бүләк итә. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы Янгул авылы. Ә инде безнең беренче урын алган Резидабызга TMTV каналыннан шушындый махсус сертификат тапшырабыз сиңа. Бу инде үзеңнең рәхәтләндереп бер яраткан җырыңны TMTV каналыннан күрсәтү, күрү мөмкинчелеге була. Әле аның белән генә чикләнмик әле, дуслар. Резида, бәлки тамашачыларга әйтер сүзләрең бардыр. Рәхим ит. Хөрмәтле тамашачылар, мин бик шатмын бу тапшыруга килгәнемә. Әлбәттә инде TMTV каналына бик зур рәхмәт. Аның редакторларына, видеооператорларына. Әлбәттә инде, алып баручы Рифат Зариповка! Ой, рәхмәт! Үзеңә рәхмәт, рәхмәтеңә рәхмәт! Чыннан да канатлар чыга башлады, җәмәгать! Әгәр сезнең дә шушы ук бинада, шушы ук залда, шушы җырлавы китап шурында үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, килсә генә түгел, мин беләм, сезнең үзегезне сыныйсыгыз килә. Оялмагыз, килегез, без сезне көтәбез. Аның өчен бары тик шушы электрон адреска безнең үзегезнең фото, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юлларга кирәк. Түземсезлек белән көтәбез, чынлап әйтәм. Ә хәзер инде ахыры, дуслар. Үзебезнең яраткан җырларыбызны җырлап саубуллашыр минутлар җитте. Очрашулар насыйп булсын. Җырлап яшик, уйнап яшик, көлеп яшик, дуслар. Кайтам дидең, кайтмадың. Вәгъдәләр биргән көнеңнән бер ел гына узмады. Әллә язмыш көлеп йөри, әллә юллар бормалы. Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язларым. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Бик озакка китмим дидең, китәмен дидең азга. Туйларны без синең белән ясарбыз дидең язга. Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язларым. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Вәгъдәләр биргән көнеңнән бер ел гына узмады. Әллә язмыш көлеп йөри, әллә юллар бормалы. Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язларым. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язларым. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язларым. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Куймаслармы киртәләр?